45 ел элек 22 апрель көнне Иске Кулатка районы Кирюшкин авылында әтисе Мингаш Мәүлет улы әнисе Разия Исхак кызының 5-нче төпчек балалары булып, якты дөньяга безнең өчен бик кадерле булган сөекле хатының, яраткан әниебез Розалия Мингаш кызы Шамионова аваз салган. Бүген күркәм гомер бәйрәме белән котлап аңа җылы теләкләрен без, яраткан тормыш иптәше Марс Мунирович, балалары Венера һәм Айдар, кайнатасы Мунир Закирович һәм барча туганнары да җиткерәбез. Гади, күп балалы ишле крестьян гаиләсендә туган хатының авыл җирендә кечкенәдән үк табигатьне сөеп, хезмәтне яратып үсә. Әтисе комбайнер, әнисе сыер сагучы булып колхозда хезмәт итү сәбәпле, күпчелек өй хуҗалык эшләре балалар өстенә төшә. Шуңа да уңганлык, булганлык аларда кечкенәдән тәрбияләнә дияргә кирәк. Мәктәпне тәмамлап, кадерлем Сызрань шәһәрендә пешекче һөнәрен үзләштерә. Сөеклемне очраткан гомер мизгелем әле һаман да хәтердә минем. Исеменә туры килгән җисеме дигәндәй Роза гөледән матур кызны мин тиз ара үземнеке итәргә теләдем. Нәкъ анарга карап, үземнең янәшәмдә тормыш иптәшем, балаларымның әнисен күрдем. 2001 елның 17 ноябрендә күрше авыл кызын Урта Терешкага кияүгә китердем. Шул көннән алып инде 2 дистәдән артык гомер юлы узган. Төп йортта яшәп, ул әти-әнигә кадер-хөрмәт күрсәтеп, килен түгел, үз балаларыдай булып бик тиз гаиләгә керде. Барча туганнар да аны җылы кабул итте. Шулай булмыйча, ул һәммәсенә карата да игътибарлы, ихтирамлы. Төп йортка билгеле кунаклар күпләп килә. Барчасында ул тулы табын, ачык шат йөз, олы күңел белән каршылап узата. Мине бәхетле кылып ул берсеннән-берсе сөекле булган балаларымны, кызым Венера, улым Айдарны бүләк итте. Хезмәт юлын бүген дә авыл администрациясендә дәвам итә. Хезмәттәшләре арасында абруй, хөрмәт казанган кеше ул. Алтыным минем, рөхсәт ит барысы өчен дә рәхмәтләр укып, үземнең яратуым турында сиңа җиткерергә. Күп авырлыкларны бергә җиңә килеп, бүген дә күзгә күз карашып, яратам дип әйтә алуыбыз, мәхәббәтебезнең чын һәм ихлас булуы турында сөйли. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Алда да парлы канат кагып, балаларыбызның казанышларына шатланып гомер сөрик. Сөекле әнкәебез, әткәйнең җылы теләкләренә кушып, без дә үз котлауларыбызны юллыйбыз. Синнән дә ягымлырак, кадерлерәк, сөеклерәк кешеләр бүтән җир шарында юктыр. Безнең өчен төннәрен йокламыйча, көндезен борчылып, үзең ашамыйча безгә каптырырга теләп яшисең. Гомердә дә синең йөзеңә кызыллык китермәбез, без сине бик яратабыз. Татлы алмам, күзем нуры, йөрәгемнең дәвасы, бәхет бакчамда үскән син сөюемнең алмасы. Җиләктәй бешеп җитәсең, 45 тула бүген, һәр вакытта аяз булсын баш очыңдагы күгең. Барыбыз да котлап сине чын теләкләр юллыйбыз. Синнән башка бер генә дә без бәхетле тормыйбыз. Сәламәт бул, бер борчылма, барысында җиңәрбез. Парлы канат кагып алда алтын туйга җитәрбез. Теләгем бер, шундый ук син яшь, матур булып яшә, ә без исә һәр вакытта булырбыз дип янәшә. Хөрмәтле Розалия Мингашевна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кояш булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен,
Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем. Рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен. Рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем. Рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен. Рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем. Рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандар инде төрле чаклардан. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен. Рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем. Рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен. Рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем. Рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем. Рәхмәт сиңа минем җимешем.